Менә шушылай итеп ишәтеп куелган булган, бөгелеп куелган. Монысы инде Каскаларның берничә урыннан тишкәләнгәне Совет солдатыныкы. Һәр экспонатның дошманныкымы, безнекеме икәнен беләләр. Табылу тарихы турында инде ишеткәннәре булса да, Олыяз мәктәбе укучылары кабат-кабат тыңларга риза. Бу юлы хәтер отряды истәбарлары белән очрашалар. Аларның сугыш узган җирләрдә һәлак булганнарның сөякләрен, ничек табыларын кызыксыну белән тыңлыйлар. Инсаф Закиров беренче экспедициягә барганда шушы малайлар кызлардан аз гына зуррак булгандыр. 6 класста укыганда Гомаров миңа тәкъдим иткән, безнең белән барасын килмиме дип. Мин кайтып әниләрдән сорадым, әниләр каршы килмәделәр. Иң беренче төрле машина, снарядтар, әйберләр таптык, граната табырга туры килде. Аннары бер көнне кеше сөябен таптым агач төбеннән. Ә медальон табу экспедицияларда сирәк очрак. Алмаз Гарипов эзләү эшләрен тәмамлап кичкә таба лагерьга кайтып барганда юлыга. Ирек исемле энем. Бераз 10 минут миннән алда бара иде инде ул. Ничектер тукталды да, нәрсәдер бар кебек монда дип ул казый башлады, туктап. Иреккә булыша башладым. Шуннан инде кеше сөякләре чыга башлады. Кесәсе турыларыннан инде медальон табылды. Дискигә кысып, сыттырып ватып, әкрен генә кагазны бик әкрен генә тәмләп инде бер сулышка инде ачтылар. Мордовиядан сугышка алынган милләттәшебез булып соңрак туганнарын да эзләп табалар. Истәбарларның һәр кайсы олы ихтирам белән Гомәр Хашим улы Хаҗиевны искә ала. Нәкъ менә ул Күкмара районында шушы хәрәкәткә нигез салып, үлем үзәгендә йөзләп солдатның сөякләрен күтәрәләр. Туган якны өйрәнү музее хәзер аның исемен йөртә. Кисәк бакыйлыкка күчүе хезмәттәшләрен, укучыларын тетрәндерә. Һәр елны җыеп китә инде балаларны. Төшә инде минем янга, бераз ярдәм кирәк булыр дип, башка җирләргә барадыр, мөмкинлектәнчә Мин дә хуҗалыктан ярдәм итә идем. Аннан соң әле анда балаларны йөртү, Петербургта, Мәскәүдә туктап, аларга берәр көн шуларны экскурсиядә дә йөри иде. Үзенә тартып тора торган шәхес бер дигән педагог иде диләр аның турында. Әнә бит малайлар экспедициялар калуын сорап үзләре янына бара торган булган. Патриотик тәрбияне сугыш узган урыннарда бабалары эзләреннән йөреп сеңдереп кайталар. Сөйләшкәндә әйтәдем индегеләр, бабайларыбызның нинди шартларда сугышканын күрдегезме соң дигәч, абый аңладык, алар ничек түзде микән? Безнең үстебездә алмаш киемебез, аягыбызда сазлыкта йөртәрен болотны дип йөртәрен бутай, кайтып ятларга урыныбыз бар, ашарга әзерләп торучы дежур иптәшләребез бар дип кайтайдык ди. Алар ничек түзделәр микән диләр иде. Шуның белән экспедициялар ел язмасын алып бара, гаҗәеп олы тарихи мирас калдыра. Олыяз балыклы югары һәм түбән казаклар авылларыннан сугышка киткәннәрне барлау йөзеннән балалардан хәтер төркеме оештыра. Йорттан йортка йөреп фотосурәтләр, истәлекләр туплыйлар. 4 авылга хәтер китабы басыла. Шуннан соң бу җәелеп китте бөтен Татарстан буенча. Шуның өчен мин әйтергә телим, менә Гомәрнең инициативасы бөтен республика күтәреп алды. Хәтер китапларын ул вакытта алар эшли башламаган булсалар, хәзерге көндә без бары тик военкоматларга язылган, яки анда үзәк хәрби архивларда язылган документлар белән генә эш итәр идек. Анда үзегез беләсез, татар фамилиясы 100гә кырланып язылган, исемнәр тагын 3-4 төрле итеп язылган, тиз генә сугышчыларны эзләп табып булмый. Менә бу 99%ка безнең эшне бик каты җиңеләйтә. Сугыш соңгы солдат күмелгәнчегә кадәр дәвам итә дигән сүзләрне Гомәр Хашим улы девиз итеп алып, үзенә лаеклы алмашта тәрбияли. Аша педагогик колледжына укырга кирдем. Башлангыч класс укытучысы буларга телим. Һәм менә шул экспедицияларны дагы группалар җыеп, тагын шуны дәвам итәргә телим. Материаллар да җыелды хәзер, менә шушы материаллар белән безнең балаларны тәрбияләү, менә таныштыру, күп кенә балалар бит инде интернет, телефоннан башка бүтән әйбер белми шикелле, менә бүтән дөнья бар икән, тормышның авырлыгы ничек булганын тәрбия бирү инде. Әнә шул материаллар видеоязмаларны излеклеккә салып, халыкка чыгарырга, музейны яңа форматта эшләтеп җибәргән ниятлиләр. Татнефть игълан иткән грантлар бәйгесендә уңышлы катнашулары мөмкинлекләр ача. Мәктәпнең туган якны өйрәнү музеен яңаша заман таләпләренә туры килә торган техника белән байталдык. Телевизор, зур формат өчен принтер, сканер һәм башка җиһазлар алуга ирештек. Һәм алга таба да безнең музеебыз яңаша интерактив формада булачак.
Һәм барысы да Гомәр Хаҗиевның рухы шат булыр дигән уйда. Үзе җитәкләгән, яңа бина салганда сыйфатлы булу өчен ут йоткан, тырышкан мәктәбендә аның исеме онытылмый. Укучыларның, әти-әниләренең генә түгел, сөякләре гүргә салынган солдатларның туганнарының да мең рәхмәтен алып китте ул. Эше яши, эше дәвамлы. Күкмар районыннан Фәнзилә Салихова, Татарлар.